Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Хатын қыз көңілін аңлар үшін керек аның жанын тыңларға. Бары сүзләреннән генә аны мөмкин түгел һич тә аңларға. Biz шундый төрле холык-фигыльләребез белән дә, яшәү рәвешебез белән дә, булмышларыбыз белән дә һәр яклап та. Ниндидер таныш юллар яңгырады дисездер, әйе. Бу җыр юллары. Популяр, билгеле, яшьләр арасында айрыша сезгә таныш булган исем Эльмира Нагимова башкара бу җырны. Эльмира Нагимованың язмышына бик күпләр соңгы аралыкта битараф калмады. Күпләр аны тәнкыйтьләде, күпләр борчылды. Кайберәүләр аның ягына басты, кайберәүләр киресенчә. Җырда яңгыраганча, аның җан авазын тыңлар өчен мин аны шәхсән Туган тел каналына күзгә күз карашып тапшыруына чакырып алганмын. Хәерле сәгатьтә, Эльмира. Исәнмесез, Ифа. Ничек кенә килеп җиттең? Аллага шөкер. Яхшы. Әйтеп киткәнемчә, менә бу җырның юллары юкка гына әле минем тарафтан яңгырамады. Барыбызга да хатын-кызга кагылышлы юллар, ләкин әйткәнемчә, без төрле. Менә шул төрлеләр, мең төрлеләр арасыннан Эльмира да үзенә генә бер төрле. Шулай бит. Әйдә аның күңеленә тирәнгәрәк төшеп, бүген сөйләшик әле. Күпләргә инде син таныш. Кичкенәдән музыка мәктәбендә йөреп, музыка колледжын тәмамлап, инде аннары инде шул артаган шул юлны сайлап, китеп, атлап киттең һәм кайсы тарафларда туган ягы икән дип барыбер да безнең Башкортстан тамашачысы кызыксыныр. Әйдә сөйләп кит. Үзем мин Менделеевский район Ижминвод якларыннан булам. Бездә бик кенә матур санаторий урнашкан. Бәлки булганыгыз да бардыр. Булганыгыз юкмы безнең якларда? Шул якларда концертлар белән булган бар. Менә шушы яктан, шушы туфракта мин шунда туып үстем. Гади гаиләдә әтимәнием гади кешеләр, без гаиләдә 5 бер туган бала. Мин уртанчысы булам. Әтием, әнием инде лайыклы ялда, пенсияда эшләмиләр, рәхәтләнеп ял итәләр, балаларны карашырга булышалар. Мин әти кызы дип язылган җыр инде әтиңнең үзе турында шулайдыр дип уйлыймын, һәм инде син моңа инде әти кызыдыр, чынлап та әтигә ныграк шагансың. Шаган да, гомумән кызлар бит инде алар, әтинекеләр, шуңа күрә һәрбер кыз. Кичкенәдән син хәтта караштырдым мен социаль челтәрләрдә дә, тапшыруларда да, интервьюларыңны да. Син инде бик төрле юнәлештә үзеңне сынарга теләк булган синдә. Син полиция хезмәткәре булырга да бер хыяллангансың, карате ягына китәргә, гомумән спортка тартылгансың. Һәм инде музыкадан да читтә тайпылырга һич тә теләгең булмаган. Ничегрәк сайланды? Гомумән җырчы булырга хыялланмадым. Җырлый белә идем, әмма дә ләкин тинчегетер күңелем тартмый иде җырларга. Спорт. Минем инде менә спорттан, менә моның хәтлек дипломнары, монда нинди генә не юкса, лыжымы, йөгерүме, отжиманиемы, бөтен конкурсларда кая бар, мин бөтен соревнованияларда берсендә калдырмый идем спорт буенча. Карате белән бик каты шөгыльләнә башладым. Бик тиз менә оборотлар җыя башладым. Минем хәтта тренерым шакката иде. Син ничек шулай, син егетләрне җиңә башлаган, прямо ниләрдә шөгыльләнгәндә инде тигез тренировкаларда. Шуңа күрә ул мине җибәрде соревнованиягә. Анда соревнованияларда кыз белән көрәшәсең. Әмма ләкин көрәшкәндә бер-береңә тияргә ярамый. Анда 5 см, 10 см калырга тиеш ара. Ничектер мин җиңелә башладым да, икенче урынга ничектер күчә башладым һәм белмим инде ничектер не рассчитала димме соң инде урысча әйтим инде. Һәм кызның борынына эләгеп сындырдым, хәтта сындырдым. Аның башы борылды ул борыны икенче якка. Шуннан соң бик каты минем өчен ул теге авыр булды. Аның күз яшьләрен күрү, анда медицина, бөтен врачлар килү. Мин уйладым да, мәйтәм, бу бит минеке түгел, нәрсә эшлим? Нинди сугышу инде бу, ничек кеше тию инде бу дип. Гомумән бик теге стресс булды да, мин ул яктан гомумән ташладым. Ул каратыны ташладым. Аннары инде ничектер җырлый да беләм, бит әз генә җырлый да беләмдер дип инде
jırlap qaraga buldum. Bala şağım yıllar ağımında jiller kibik sizilmi uzdı senin yanda min hamanda sabay etkeyim senin belekey kızı Bala şağım yıllar ağımında jiller kibik sizilmi uzdı senin yanda min hamanda sabay etkeyim senin belekey kızı bir nişikte tege jırdan sözlerini de keyin de ayırıp alıp taşlap bulmayı degan kibik. Biz indi nişikine öten türlü yönelişte silersek de muha qaytpay buldıra almayız. Mine şu yaşlıkta saylangan yigitlerden sen bulay dep bergensin intervyularda okugan vaqtda kızları көп buldu Ruslanның. Şundan soň olay bizning birinci dostlukta orunlaşmadı. Şundan soň ol meni konsertga chaqirdi, hatta көп itib акча soradi. Hem beli şaşagan vaqtda qaydadır bir vaqtda konsert aralığında көзләрен almay qarab oturgаны benim xatirde qalgan. Менә şu yıllarını nişki sen hazır xatir sandığında saklaysın. Ну, инде ул йыллар шундый, инде гашыйк булган йыллар. Без ал белән бергә укыдык. Bir 3 ай гына ул безнең белән укыды, аннары укуын ташлады ул. Безнең белән укып бетермәде. Шул 3 ай эчендә инде ул бөтен училище кызлары белән йөреп чыккандыр инде. Но миңа игътибар итмәде, гомумән итмәде миңа. Ул без аның өчен матур сүзләр белән әйтмидер ул. Менә безнең группадагы кызлар yaxşı түгел, анда сразу 4-нче курстагы кызлар кирәк булган. Ну, инде ул тегене инде яшьлек, юләрлек дип әйтмәсәң. Шулай итеп мин укып бетергәч 4 елны, мин инде шушы 4 ел эчендә Барсмедиа компаниясына эләктем контрактка, һәм инде минем җырларым чыга башлады. Мен буламысың синнән башка яшәп, иң беренче җырларым гомер итеп бара, үзем язган җырым. Инде популярлаша бара идем. Һәм инде ул мине телевизордан күреп 4 елдан соң 4 түгел 3 елдан соң язды. Телефон номерыңны бир, әле концертка чакырмакчы идек сине дип. Шулай итеп телефон номерымны бирдем дә, шалтыратты. Ул мине концертына чакырды. Мин аның концертына барып бушка җырлап кайттым, бушка. Аннары инде үземнең концертым килеп җитте бит. Мин аны шулай ук чакырдым кире, әмма ләкин ул миндә бушка җырламады. Ул миннән ул вакытта уже 5000 акча сорады. Минем анда 70 тәңкәлек билеттан мин 5000 әле әнидән алып өстәдем мин. Бу ничектер үзен өстенрәк итеп тою. Үзен ул вакытта шундый крутой мин текә. Акчамны алып китте, бәлешемне дә ашап китте. Үзен дә алмады. Бик ачулы идем мин аңа. Аннары тагын концертка чакырсын гына әйтә. Мин аннан вдвойне спрошу дип чакырды мин. Аннары мин аннан тоже вдвойне спросила инде. Кайтардым ул акчамны. Шулай итеп ничектер йөреп киттек. Мин аның концертларында, минем концертымнан инде мәхәббәт уянды әлбәттә. Озак та йөреп тормадык, 8 ай очраштык та, никах укыттык. Синдә кабындымы хисләр? Әле инде син менә Русланның шундый кызлар белән ничек ул бит инде шулай дәртләнеп тә китәсең, читтән карыйсың да шундый ул бит инде елгыр гына җегет, җыбырдап кына тора, буйлы, бит инде кызлар буйлы егетләрне яраталар. Шулай карый ул сиңа ничектер тәэсир итә килде микән? Әллә син барыбер эчтән ниндидер бәлки генә ялкын янып тора иде аңа карата? Ул ялкын менә концертларда гына килеп чыкты. Булай, белмим, бер исем китмидер белмим. Юк, менә концертларда гел йөреп, ничектер янып китте. Гомумән мин аның җырларына гашыйкмын. Бүгенге көнгә кадәр ул матур җырлый. Ярады мине хыялы шарымга, минем белән бергә хыяллан. Ярат мине төшләреңдә күреп, минем хакта уйлап син уян. Ярат мине ачулы шагында, сабырлыгым белән юата. Ярат мине туган таңнарымда, Бәхет яшәргә юата. Ярат мине төрле чакларым бар,
гаилә кырылып киткән, аннары син бик матур җылы итеп искә аласың әтиян исен, Русланның хәтта әби баласы дип Камилгә, Ясминә белән Камил бит инде балаларыгыз, ана шулай итеп матур иттереп якынлык булган, шул кадәрле яшәп киткәнсез, ләкиннәрдә мин әле ни өчен шулай арагыз суынып китте дип әйтәлмим, менә шушы сызык сезнең арада килгән кебек. Сез башта ук бер-берегезгә азрак башта бирмәгәнсез кебек. Аннары сәхнә бүлешәлмәгәнсез кебек. Менә бигрәк тә сәхнә бүлешәлмәдек дигәнне ничек аңлатыр икән Илмира үзе? Шуннан да ике артист булу гаиләдә бер-береңә кемдер уступать итәргә тиеш. Сифа апа вот чынлап әйтәм, 2 тапкыр уступать иттем, 2 тапкыр әни булдым. 2 тапкыр нәрсәдән уступать итә дигән сүз. 2 тапкыр әни булдым, өйдә утырдым зикретта, эшләмәдем. Баланы имездем, икесен дә Аллага шөкер ашаттым, үстердем. Әмма дә эшләмәдем. Менә ул вакытларда ипигә дә акча юк. Ул бит менә ул вакытта менә шушы ул үзен сынап карарга кирәк яңа. Үзе концертлар белән йөрде, әмма ләкин бер нәрсә килеп чыкмады. Безнең ул вакытта акчасызлыктан тилмерә торган вакытлар иде. Мин эшләмәдем. Памперска да акча юк. Безгә әтияниләр булышып торды. Менә шунысы нәрсәгә мин икенче планга күчәргә әзер идем. Мин аңа күп тапкыр әйттем. Мин җырламыйм әйдә. Но син алып кайт өйгә акча. Чтоб мин не нуждалась балаларга памперстан кешедән анда акча сорап йөрергә мәсәлән. Менә иң зур проблема шул булды. Монда даже әйбер юк. Аннары, естественно, миңа приходилось работать. Менә булай грудной ребенок белән миңа приходилось икәүләп концерт куеп, авылларда менә шулай йөрергә. Потому что ул халык мин күбрәк танылган идем, чөнки мин контрактта идем Барс-медиада. Контрактта булгач, алар мине инде популярлыгымны төшермәделәр, гел әйләндереп тордылар, ротация, клиплар, ниләр. Күбрәк күренү, күбрәк чыгышлар. Мин күбрәк барыбер мине күбрәк беләләр иде. Барс-медиа компаниясына мин Русланны керттем. Радик Ивановичны уговаривать иттем, пожалуйста, алыгыз. Чөнки контрактта булсаң, анда раскрутка акча түләргә кирәк, просто концертларга йөрергә кирәк, солянкамы, бөтен концертларына бушка йөрергә кирәк. Алар за счет этого алар раскручивать итәләр. Түләмисең инде. Керттем. Белмим нишләптер характер күрсәтеп, концертларга йөрми башлады. Бер ел аны әйләндерделәр, матур клип төшердек бәгырен таш булса дигән җырына. Үзем әйттем, менә именно бу җырга төшерик, чөнки ул җыр менә Бик матур җыр. Ул клипны менә бөтен идеяларына хәтлек үзем эшләдем. Тамчылар тама, нигә туктамый, йолдызлар яна, нигә йокламый, күзләрең кара, йөрәгем яна, бәгырең таш булса, онытып кара. Булса, онытып кара. Шуны да эшләп карадык, белмим нишләптер характерына туры килмәде шушы концертларга бушка йөрү. Мин йөрмим, мин звезда, мин всё. И аннары аны алып аттылар контракттан, тагын әйләндерми башладылар. Ә мин 7 елны йөреп бетердем, менә һәрбер мин 7 ел бушка эшләдем Барс-медиада. Гәрчә ничек кенә булмасын, син анда эшләгәнегә үкенечле түгел, чөнки син шуннан исем шәрифле булып чыктың. Һәм әйтәсе килә, менә ул йолдызлык хәтта укыган вакытыннан булган кебек тоела. Кызлар арасында шундый егет булганлыктан да тоела. Йолдызлык бүтән җирдә булган. Бу үзеңә артык масаюда кебек булып чыга, үзеңне артык яратуда кебек булып чыга. Мин әле сине тыңлаганнан әйтмим, бу инде читтән күзәтүче, тамашачы ролендә дә мин сизәм. Һәм инде шул да сезнең арага салкынлык булып керә башлады. Ләкин синең үзеңнең дә бер кайдадыр әйткән җирең бар. Кайсыдыр вакытта мин дә яшьрәк чагымда әлдә гөл кебексең, йолдызлык шире булып алды дип. Ансы кайсы вакыт иде? Ансы менә
Йолдызлык шире гомумән бер 16 яшьләрдә булгандыр инде ул. Чөнки мин 16 яшьтә резко буламысың, җырлары чыкты. 16 яшь кенә бит мин бала. Хоп, бөтен телефоннарда кешеләрнең буламысың теге җыры яңгырап мин ул вакытта булып алды. Аннары Руслан белән инде йолдызлык шире түгел ул характерым теге шундый мин боевой мин. Мин үземне обидага бер кашында бирмим. Белмим мине шулай. Әз генә уступать итеп алам да, аннары несправедливо булса мин начинаю. Җавапсыз калдырмыйм әгәр дә миңа тисәләр. Әйе, ну мин шулай үскән, мин гомумән бик самостоятельно үстем. Без бит 5 бала гаиләдә, миңа анда ути-пусималар булмады. 16 яшында чыгып киттем, Казанга үзем укырга кирдем. Гомумән мин үзем, мин анда этеп төртүчеләр булмады. Аллага шөкер, үзем акчаларымны да эшли башладым үз көчләрем белән. Шуңа күрә мин үземне обидага бирмим. Мин теге боевой кыз, Руслан әзгенә теге бер булып алды безнең кайдыр концертка барабыз Озна Кайранда районына. Ну, хәзер менә мин үземнең хәзерге акылым булса, мин ул вакытта алай эшләмәгән булыр идем. Анда яшьлектер инде, белмим. И китте безнең ничектер машинада, ничектер сүзгә сүз килешү. Һәм ул миңа әйтә, сине Озна Кайда көтмиләр, анда мине көтәләр. Мин точно көтмиләрме әйтәм. Ике бала кебек сез кайбер вакыт, әйме? Көтмиләр дигәндә, син анда кирәк түгел. Алым әйтәм, туктат машинаны. Туктады. Төштем дә чыгып киттем. Дороганы чыктым да, попутка туктаттым да, утырдым да кайтып киттем. Әйтәм, көтмиләр икән, бар үзең барып җырла диде. Бу очрактан ничек чыккан инде? Ул сәхнәгә чыгып әйткән, менә ул шундый звезда, сезне хөрмәт итми, кайтып китте. Имешне шулай дип сөйләгән инде, анда мине генә көткәннәр. Bir күрүдә сөйдем дисең, фәрештәгә тиңлисең, юлларымда Алла биргән алсу чәчәгем дисең. Bir күрүдә сөйдем дисең, фәрештәгә тиңлисең, юлларымда Алла биргән алсу чәчәгем дисең. Синме мине яраткан, минме сине яраткан, әллә инде икебез дә бер-беребезне караткан. Синме мине яраткан, минме сине яраткан, әллә инде икебез дә бер-беребезне караткан. Әллә инде икебез дә бер-беребезне караткан. Ир белән хатынның аерылышкан вакытында, низаклар булган вакытларда берсе каядыр кала. Менә берсе тибрәлә, су өстендәге дулкын кебек, берсе өстәрәк, берсе барыбер. Мин әле дә сине карап утырам, мин бит әле бик якыннан сине белмим. Ай икегездә шая. Ай икегездә син төшмәсәң, ул төшәр кебек менә шунда. Шуннан бит инде менә яшәп киткәндә дә шул дуэтларны җырламаулык, тавышларыгыз туры килмәү дип әйтүлекләрдә. Шуннан Кирамуддиновлар дип игълан итәргә кирәкми диюләрдә. Аерым Руслан үзе халыкчан, син эстрада җырлаучысы булам, син буласың, син халыкчан җырчы түгел дип Русланның сиңа әйтүләрдә. Син Русланга әйтүләрдә. Менә булар теге ярылып киткән арыкка тирән әйтеп барганнар. Ләкин бөтенсенә түзгәнсез бу вакыт аралыгында. Барыбер баргансыз бит әле, бергә баргансыз. Ләкин арага шарап баскан. Чөнкиләрдә менә бу эшсезлек авыр вакытлар килде бит инде, ковид вакытлары килде. Мин ул вакытны шулай кадерлим Русланның. Русланга каядыр эшкә китәргә туры килде. Менә шул вакыттан сезнең арага инде бөтенләй менә балта шабылды дигән кебек вакыт. Анда гомумән сөз җырламыйм дигән сүз китте аның. Алайса мин үзем җырлыйм, үзем генә концертлар куям дип миндә нәрсә эшсез утыра алмыйм бит инде. Мин инде үземнең афишаларымны ясадым, ул урманга кирип китте. Урманга кирип китте дигән аңлатыйк әле, халык кая китте дигән. Эшкә кирип китте. Урман белән шөгыльләнә башлады, утыннар белән. Әмма дә ләкин ул тагын да бик каты бурычка кирип китте. Бер нәрсә эшли алмады ул анда. Бүтән күпме техника сатып алулар, кире сатып да. Ул аннары аңлады, җырлау аныкы икәнен, кире сәхнәгә кайтты. Шуңа күрә. Һәм шул кире кайтканда да һаман сайын да сезнең бөтенләй арагыгызда салкынайта торганы шарап булды. Ул безнең соңгы 3 ел, без гомумән тормышта 10 ел яшәдек. Менә ул яшьтән алай төшереп, кайтып, тавышланып, низаклар бер кайчан да булмады, соңгы 3 елда ныграк булдымы? Юк, бер ничек әйтим, чынлап әйтәсе килә, 1-7 ел минем мәхәббәтем аңа карата булды. Шуннан соң бер 3 ел инде гаиләне саклап калу, балалар бар бит, безнең бит тамашачыларыбыз да бар бит дип генә яшәү булды. Аннары инде минем
Зифа апашынан да менә былтыр 1 ел үтте инде безнең аерылышканга. Шундый башыма уйлар керә башлады, яшьсе килми торган. Аннары кул күтәрүләргә түзүләр. Әйе. Менә бу Instagram битләренә алып чыккан чыга кадәрлек син бит инде алай бик каты игълан итеп кайлардадыр шон кагып йөрмәгәнсең, минем аңлавымча. Син монда бөтенләй өмет биткәч, Әйе. өмет биткәч, моңа нокта куярга кирәк. Бер заманны син шундый аерылышу кагазын алып чыктың да, безнең барыбызга да күрсәттең. Менә шунда башланды, икегә бүленде халык, кемдер Руслан ягына чыкты, кемдер синең якка чыкты. Алар Instagramдагыларын да бу тапшыруда барысында синең йөрәкләреңне үзеп яңадан әрнетеп, ул Русланга да җиңел булмагандыр. Ул вакытлар арада 2 бала бар бит инде. Нәрсә әйтим, әлеге вакытта булды барысы да. Белмәгән кешеләр әле дә тапшыруда көтеп утырмасыннар, безнең гел гайбәт кенә сөйләргә җыенмаганбыз. Ләкин әрнетә. Гаиләнең бит уртак җирләре күп булган. Шу 10 ел буена булганнар, менә шулар китә. Шуңа күрә әйтәсем килә, әле синдә нинди халат аңа карата. Менә әле синдә хатын-кызны әйтәләр бит психологлар, янгынчы яна, яратып яна, аннан барыбер гаиләнә. Әйе. Бары Кайсы этапта син, кайсы баскычында торасың? Белмим, минем концертларым да китте. Мин ничектер менә булай вот авырлыкны төшергән кебек булды да, концертларым без гомумән Руслан белән теге хыялланган әйберләр аның белән булып чыкмады. Менә хәзер бу минем менә чынга аша башлады. Мин гомумән Уникс концертлар залында концерт куясым килә иде. Монда яшьләр сараенда үзем генә концертлар. Ул минем өчен булмый торган әйбер кебек иде. Менә хәзер мин Уникс концертлар залында бер концертны аншлаг тутырып, икенче көн дополнительно алдым. Аллага шөкер сатылып бетә билетларым. Бер кемгә дә сорап, менә алыгыз билетларымны дип йөри торган вакытым түгел. Уфага килеп киттең бик матур итеп. Шахси концерт белән. Аллага шөкер. Мин инде уйлыйм, мондый вакытта булай гына мин үземә шундый җөрәт ала алмыйм, үземә шундый кыюлык ала алмыйм. Сезнең ике яклап тикшереп утырырга бүген бит инде мин судья булып утырмыйм. Ләкин нәрдә йөрәгәрне мин бит Русланны да бик яхшы беләм һәм икегезне дә хөрмәт белән карый торган иҗат кешеләренә буларак хөрмәт белән карыйм. Руслан минем җырларны да бик матур итеп җырлый. Әрнетә хәзерәк, йөрәкнең кага бер җирен сезнең. Ләкин мин карыйм да менә әле яңалардан әле сине дә тыңлай. Сез бөтенләй бер-берегезнең кешесе булмаган түгел микән? Бәлки шул гына бернинди хаталар да бернинди ялгыш булган адымнар да сезгә комачаулый алмас иде. Әгәр дә сез бер-берегезнең кеше булсагыз, бер-берегезне шуга тулы итсәгез. Шаялык та бар, теге бик куркып кала торган бер җирдә укыйм, син язасың, 3 тапкыр кияүгә чакырдылар. Бер тапкыр алып бирәбез диделәр, фатир алып бирәбез диделәр. Мин байлыкка кызыкмыйм. Менә бу Русланның йөрәген үзү өчен түгелме? Яки инде син чынлап та шулай булды. Ләкин син анарга әйтәсең киләме? Юк, минем Юк, бу ачыгым мен Русланга дип язулар түгел. Миңа бүгенге көнгә кадәр да мин ВКонтакте төркемендә анда иң популярны бер фото гына куйсам да минем анда гел апалар, әбиләр дип әйтимсең, гел мине һаман шул ук бер темага сөйлиләр, язалар. Шуңа күрә син 2 бала белән кемгә кирәксең? Марат Яруллин мескен малай, яшь, хәтта безнең 1 яшь кенә ара. Әле бит нәрсә генә язмыйлар. Шулай да сорау бирсәк, Менә беләсезме, оправдываться итәсем килми. Ара турында чынчылап әйтә алабызмы? Бер нәрсә дә әйтмим, оправдываться да әйтмим. Менә ничек алар телиләр, шуңа күрә мин аларга җавапларын да шулай Кабул итсеннәрме? Менә нәкъ шулай. Сезнеңчә, мин шундый. Син кайбер җирләрдә әзрәк Илсия апаң Бәдретдиновага да шап китәсең сөйләгәндә. Чөнки, нәрсәгә миңа хәзер утырырга, менә бер апа янында оправдываться. Юк, апа, мин андый түгел, мин бит шундый яхшы дип. Юк. Мин лучше уйласым, менә аңа җиңелрәк булсын. Главное, миңа рәхәт күңелемә. Минем балаларым, Аллага шөкер, исән саулар. Балалар аралашамы әтисе белән? Аралашалар. Бүгенге көндә кемне күз алдына китерә Илмира Наимова үзенең янәшендә? Менә мине мондый тота торган ир кирәк. Менә штып мин аны тыңладым, шуннан да авызына карап ярар шулай эшлим дигән ир кирәк. Мин слабыларны сындырачакмын точно. Хәзер безгә тамашачылар булай дип кушылып утыралар теге якта. Хатын-кызлар, сез бигрәк тә кызыксыз. Сез инде әллә кем булып китәсез дә, шәбәйгән чакта без көчле зат булмасак та көчле, менә кияүгә чыгарга кирәк булганда,
Сезгә барыбер көчле ирләр кирәк була дип. Бәлки инде үзеңнең кайдадыр үткәргән адымнарың, бәлки синең дә ясаган шак-шак кына ул бит ике якта да атта да бар, тәртәдә дә бар диләр. Аталарың аша да син шул фикергә килгәнсеңдер, Эльмира, синең янда көчле кеше кирәк. Бәлки син элек ул хәтле уйламагансыңдыр, үзең дә көч күбрәк тойгансыңдыр, шулаймы? Ну, пока нормально. Кирәкми. Пока кияүгә. Тормышта син нинди хатын-кыз буларак, өйдә, хуҗалыкта, Аллага шөкер. көнкүрештә? Русланнан күрәсездер инде. Тамагы тук. Өем мин бик чистоплотный, мин вообще мин яратам җыштырырга, мин музыка кабызам да, миңа ул рәхәт. Мин бөтен тозалганнарга хәтле, бөтен ниләргә хәтле чистартам. Аллага шөкер, мин чистоплотный. Русланны беләм, ул теге кире кайтасы килә дип балаларга да әйтә инде. Мин әшәке хатын булсам, ул кире кайтыр идеме минем янга. Шулай дип әйтер идем, кире кайтасы килә дип дуслардан да килә гелин, бүгенге көнгә хәтлек. Көнләшү дигән бер начар сыйфат бар бит кешеләрдә. Кайсыгыз ныграк көнләшә торган иде яшәгәндә бе? Әле дә бәлки тоела торгандыр әле ул. Соңгы арада ул көнләшә башлады мине бик каты гына, белмим. Соңгы арада гына. Моңа хәтлек ул көнләшәдер иҗатка гына. Ерләргә түгел, иҗатка гына. Һәм инде менә бу урында бәлки дип калдырыйк әле. Менә без Руслан белән Эльмира язмышын теге әкияти чагыда булган аның бит матур вакытында булган, җырлап торган чакларыгыз да булган сәхнәдә. Шуңа күрә без аны авырттырып калдырасы килми тамашачылар алдында. Бәлки берәр вакытны сез яңадан бергә кушылып, матур итеп балаларны бергә үстереп, бәлки әле яңадан бәбиләр алып кайтып, куанып, икенче төрле иттереп, бәлки бик катгый рәвештә үзегездән ниндидер үзгәрешләр булдырырсыз. Без инде сезгә киңәшче түгел, ул яклап, вакыт киңәшче. Әйтәләр бит, хаталарны үтми тәҗрибә тупланмый диләр. Хаталарны үтмише. Хаталанмый, минем хаталар юк диләр. Юк, алай тәҗрибә тупланмый. Тәҗрибә туплар өчен күпме хаталар эшлибез. Шулаймы инде? Әле Зиф апаңның иңнәрендә сиңа караганда күбрәк тәҗрибәсе, димәк аның хаталары да күбрәк булган. Шуңа күрә без Русланга да ул кадәр авырттырып, үзеп, әрнетеп әйтми торган сүзләрдә бер матур урында калдырыйк та бер тәмле җиргә күчик әле. Салкын айлы матур киштә сине уйлап күңелләрем моңсулана. Кайтчы зинһар яннарыма, гафу итиркәм, мине син ташлама. Салкын айлы матур киштә сине уйлап күзләремнән яшьләр тама. Гаепләмә, гафу итиркәм, мине син ташлама. Син матур итеп җырлар язасың. Син кайсы вакытта шундый илһам килде? Кешеләрнең җырларын бик санламагандамы? Әллә үзеңдә ниндидер? Менә хәзер инде шул турыда. 16 яшында бер туган апамны югалттым. Ул 25 яшында авария хәрәкәте тормышын үзде. Бик яраткан апам. Шуннан соң ничектер менә аны югалткач, үзеннән үзе башыма килә башлады сүзләр. Беренче җырымны да апама багышлап яздым, ялгыш адым дип атадым, көйдә сүзләрдә үземнеке. Һәм шуннан соң китте җырнан бер җыр, ике җыр, өч җыр һәм гомумән менә минем 80% җырларым, 87 җырым бар. Аның 70-е үземнеке, үзем язган. Әле башка артистларга да язам. Һәм синең авылдашың хәтта шигырьләр сиңа җырлап матур итеп язып бирә. Менә ул яклап әлеге дә баягы Русланга әйтмичә, Русланга кайтмыйча булмый инде. Ул әйткән бит инде, син язган вакытта миңа тыңлап торып, юк, бармый бу җырың. Инде Эльмира башка берәүгә биреп тыңлаткач, алып каласы булган дип күпкә Ул чаклар. минем гомумән җырларымны яратмады. Ул аңа более народный, мин бит әзгә современный стильдә. Мин язам да инде. Булай гына дидем, әйтәм ярар. Аннары башка кешегә бирәм. Нигә бирмәдем миңа бу җырны? Мин сиңа әйткәнем. Кирәкме син юк дидең. Балалар белән бит инде җыр, сәнгать, гастроль юлында төрле очрашулар, төрле яклап иң беренче бик теге бәкәлгә сугып торган бер сорауны бирәсем килә. Дуслыкка хыянәт кичерелдеме менә бу аралыкта? Кемнәрдер синең төшеп калдылармы тормыш арбасында? Бөтенсе төшеп калды. Минем гомумән хәзер минем окружение яңа кешеләр. Бер дустым да калмады.
Ник алай булды дип уйлый икән Эльмира? Бу соңгы 1 ел эчендә ничектер алар үзләренең йөзләрен күрсәттеләр. Һәрберсенә белмим инде. Чөнки ике яклы пәке дигән әйбер бар. Әйе. Миңа бит инде информация килеп тора, миңа сөйләп кенә торалар бит әйберне. Миңа да яхшы, аңа да яхшы. Ике торту эштә әле бар шундый. Шуңа күрә кирәкми. Хәзерге менә якында китертми, менә иңнәре калды, иңнәре сыналган. Менә шулар гына калсын, кирәкми башкалар. Кешеләр арасында ялгыз хатыннар турында караш икенчерәк булып китә. Алар ничектер теге китегрәк кебек яртылаш кына дип уйланып өйрәнелгән бит инде. Шуңа күрә аларга икенче төрле уйлар да теркиләр. Кирәкмәгәнне ябыштыра да башлыйлар. Менә син ике балалы әни буларак, син очрашып китүләргә, очраклы күрешеп йөрүләргә кулай карыйсыңмы? Менә син бит хәзер ялгыз калдың, син бер үзең, сиңа беркем дә комачауламый, сиңа беркем дә башыңның баш өстендә тиеп тормый бер ничек шушындыйлар. Әллә инде син бик иҗатка бирелеп син тормышта чын-чында үз кешеңне табу юлында. Мин ничектер бары Аллаһ Тәгаләгә ышанам. Аллаһ Тәгалә насип итсә, үземнең кешем янымда булачак. Үземнең кешем. Мин әйтмим анда Русланмы, кемме? Үземнең миңа дигән кешем янымда булачак. Бу соңгы 1 ел эчендә нинди генә предложениялар булмады. Анда моны алып бирәм, тегене алып бирәм. Минеке генә бул. Нишләптер ирләр акчалары булган саен теге уверенныйлар, хатын кызны сатып алып була дип беләләр нишләптер. Менә бу әйбер минем турында түгел точно. Чөнки минем шундый характер, мин лучше меңләгән километрлар үтәм. Үз акчамны эшлим концертларымда. Ну, үземнеке була. Миннән аннары беркемдән мин сиңа моны бирдем, мин сиңа тегесен бирдем, кире кайтар дип әйтүчеләр минем өчен ул вообще менә неприемлемо. Шуңа күрә мин лучше үземнеке була. Аллам сакласын. Мин акча өчен бер кашан бер алай нитеп бармыйм. Ирләргә дип әйтәсем килә. Шулай да Эльмира, ниндидер продюсерлыктан башка, ниндидер кешеләрдән башка, ниндидер хезмәттәшлектән башка үзең генә әллә ни майтарып булмый. Бүгенге көнне кемнәргә таянасың? Гомумән, менә бу 14 ел эчендә, яшь булга карамастан, мин сәхнәдә 14 ел эчендә мин рәхмәтләремне әйтеп китәсем килә ул Барс Медиа компаниясына һәм хәзерге вакытта тамаша продюсерлык үзәгенә. Алар менә мине бик каты поддерживать итәләр һәм нәрсә дип әйтәм? Мин уверенно әйтәсем килә, что мин үземне үзем ясадым, җырчы итеп. Үзем киләр иҗат итәм, үзем җырларымны язам. Менә шул 7 ел эчендә күпме концертлар булды, күпме бушка йөрүләр булды. Бушка йөрмәү түгел, йөрү түгел инде ул менә минем Эльмира Нагыймова исемен ясау булды инде 7 ел эчендә. Шуңа күрә бүгенге көнгә менә Аллаһка шөкер дип әйтәсем килә. Көн ничек үтә дип әйтсәләр, Эльмираның иртәдән торды. Иртән тордым. Идә булса инде ул әлбәттә балаларым белән аларга завтраклар ясап, мәктәпкә җибәреп, олысын инде, бәләкәен инде гөр кочаклап, үбеп кенә мин аларны вообще үбеп кенә торам. Әз генә бала булса да әйтәләр инде. Ну, мин бит еш идә түгел. Әз генә идә күбрәк була башласам, алар миңа әйтәләр: "Әни, а син когда поедешь на работу?" Чөнки мин теге алар уже теге бик шаярып та йөри алмыйлар. Алар миннән уже сорыйлар, наоборот, качан син китәсең? Шуңа аларга апалары белән рәхәт, алар анда ышаналар, уйныйлар, нитәләр. Мин инде әз генә порядок яратам теге идә. Ярдәмчеләр бардыр бит. Бар, минем сеңлем. Үзем белән ул мине аларны с пилона күстерде. Үзенең балалары кебек икенче әнием дә килә авылдан. Анда туда-сюда йөри инде. Аллаһка шөкер, караучыларым бар. Ялны инде кайда икәнен хәзер үзең әйтерсең инде, күп урыннарның берсе, син инде фитнес яратасың. Әйе, менә теге спортны ярату, минем менә шушы фитнес калды. Барыбер калган инде ул синдә, шулай бит. Энергия. Мин даже үзем белән коврикларда йөртәм, гастрольләргә, резинкаларда йөртәм. Мин до концерта обязательно занимаюсь. Растягиваться итү, теге приседанияларымы, 100-150 тапкыр. Ул миңа кирәк, ул минем энергия. Ул теге фигураны саклап калу өчен. Но күбрәк ул минем энергия. Шунда ул минем. Ял кайда, күңел кайда ял итә синең? Сезнең кебек яшьләр бит инде кайларда, Эмиратта, Дубайда, Мальдиваларда. Фитнеста, наушник киям да, җырларымны кабызам да, үземне яраткан һәм занимаюсь. Менә шунда ял. Bütün уйлар, дорожкада йөрисең, менә бөтен әйбер килә. Менә шунда минем ял.
Киләчәктә үзеңнең иҗатыңны һәм үзеңне ничек күзаллыйсың? Гомумән киләчәктә менә хәзер эшләргә, сольный программам белән чыгарга, менә беренче тапкыр Мәскәүне алдым, 5 март көнне ала бирсә. Ул бит минем өчен зур дәрәҗә Мәскәүдә сольный концерт кую. Менә шундый зур шәһәрләрне алып карарга. Башкортстан тамашачысына күчсәк, Башкортстан тамашачысы белән сине турыдан-туры тоташтыручы безнең Туган тел каналы. Туган телдә күбесе карап, сине якын итеп, Эльмира Нәгыймова дип җырларың белән танып алганнары. Һәм идалар әйтәләр, эй бирмәде шул сорауны, Зифа дип утыралардыр. Каян шундый матур итеп тота икән, үзен ашау ничек, ябыгы усуллары бармы, үзенең ниндидер кулай усуллары бармы икән? Ничек берне дә ашыйм. Шул менә фитнестер инде. Юк, нәселдән дә торадыр. Безнең нәселдә бөтен ябыклар. Мин улымны гына карасам, ябык инде үзе. Сеңлем дә ябык, энем дә ябык, әтиәнем дә ябык. Ул нәселдән торадыр миңа калса. Туган тел тамашачыларына, Башкортстан тамашачыларына син беренчеләй шәхсән концерт белән килеп, бик матур күренеш булып, бик үз булып калдың. Аларга әйтеп калдырыр теләкләрен. Мин гомумән Башкортстан тамашачыларын бик яратам. Алар башка төрле, алар җылы, алардагы алкышлар иң көчлесе дип әйтәсем килә. Энергия башка төрле. Шуңа күрә мин гомумән хәзер концертларым да Башкортстаннан башлана. Гел Башкортстанда. Шуңа күрә Башкортстан тамашачыларына исәнлек телим, саулык телим, исәнлек булсын. Калган әйбер барда була ул. Исәнлек булмаса бер нәрсә булмый. Шуңа күрә концертларыма килегез. Мин инде әлбәттә йөрәк аша чыккан җырларым белән сезнең күңелләрегезне сендерергә тырышырмын. Матур гына гомер үтеп бара Эльмира Нәгыймова. Әле яшь әле ул. Аның күтәрелеш чырлары гына. Шулай да кичкенә генә күперләрдән зур күперләргә табан атлыйсың, Эльмира. Күперләрне бит инде үтә. Менә шул хаталармы, кайдадыр яхшы яклап адымнар эшли, кайсыннан без түзеп үтеп китәбез, кайберләрен без яндырып мәңгелеккә үтеп китәбез. Бу синең язмышыңда булган олы күпер, бергә тормыш иптәшең белән булган күпердә янып калуларны, яндырып китүләрме? Без сиңа бер сүз дә әйтә алмыйбыз, аны вакыт кына әйтә. Дөрес янганмы ул күпер? Бәлки дөрес янмаганмы? Минем шул аралыкта әйтәсе килә, җиңелме, авырмы? Юк, Эльмирага бүген ул елмаеп тора, көлеп тора. Аның ишендә генә безгә ачылып бетмәгән серләре барыбер кала, чөнки дә ул калырга тиеш тә, йөрәген өзеп кенә торганнары. Мин шуларга таянып булай дип әйтер идем, Эльмира, сиңа җиңел түгел әлбәттә, сайлаган юлың авыр. Авыр була кайчан? Авыр була тауга мингәндә. Җиңел була кайчан? Җиңел була таудан төшкәндә. Димәк, син төшеп бармыйсың. Димәк, син күтәрелеп барасың. Күтәрелеп барган тауларыңда гомер үрләрең сине иҗат балкышларын алып барсын һәм бәхетле чакларың белән очраштырсын дип әйтәсе килә. Без аның матур җыр юллары белән башлаган идек. Мин аның дәвамын сезгә ишеттерәсем килә. Хатын-кыз күңеле бәллүр кебек. Ул ышана алсу таңнарга, син тоя бел аны, ярата бел аны, бәхетле итәргә сыңлама. Эльмира, шулай да ике яклап барыбыр килеп тоташасы килә синең күңелгә. Бер яклы гына түгел, булай дип әйтәсе килә сиңа да, телевизор караучыма да. Яныбызда булсын шундый килгән кеше, булган кеше, безнең белән баскан кеше, янәш кеше. Безне бәхетле итәргә генә килгән кеше түгел, без аны бәхетле итәргә дә тиеш кеше булсын иде. Күзгә күз карашып, тапшыруларның чираттагы чыгарылышларына кадәр, әгәр дә сез менә булай җылы аралашуларыбызны артабанда ниндидер сәбәпләр белән күрми калдым дип искә аласыз икән, YouTube каналында Зифа Нагаева каналына кереп, әледән-әле үзегезнең яраткан геройлар белән күрешә аласыз. Әлегә сау булыгыз.